Димәк, матур татар гаиләләре һәр авылда, һәр шәһәрдә бар. Ә менә ныклы пар канат булып 70 елга якын яшәүчеләр бик сирәк. Нурислам ага һәм Разия апа Нәбиуллиннарга кунакка килдек бүген. 50 yılının 22 yanvarından beri durabız. 68 yıl gitti. Nasıl? Kaysandan beri birgem durasız değil. 68 yıl. 68'e gittiler. Bana gel bir kişi bile yaşap karardı. Телләрендә сүз сайын шаярту. Озак еллар бергә торуның сире шундадыр мөгаен. Бер-берсенә үпкәләп, турсаеп йөрү гадәте юк аларда. Бөтен авырлыкларны да тыныч, сабыр, җиңел генә үткәреп җибәргәннәр. Яңа машина кайтты. Югары Шытсуга. Яңа машина кайткачтан аңар миңа утырып йөрергә туры килде сабаларга. Менә без шуннан танышып киттек инде, мин яңа башта яратмаган инде ямсыз булгач. Күп кушаклый торгач матурланып китте инде ул. Tahta yaradırıyım. Kul bile. Ben şundan uzun gireyim. Böyle kıygına kız. Karıda gitti bizge bir gün dersmeydi. Neden böyle itken kız bu? Men deşmeyken kırbayan deyip kalganlar benim. Kırmayan kız iken böyle dersmeydi diye. Şu bunun da sonradan hiyerleşe başladı, derse başladık. Birge de bulup koyduk. 7 дистәгә якын бергә матур дус яшәүнең сирен бик гади аңлаталар. Yaşamın sırrı en başta tanışlıkta. Yani kişiye kısıtlanmazsa gerek, yokluklarını kurmazsa gerek. Durmuşunu tanış yapmaya gerek. Durmuşun tanış bulmasa yaşa bulmayı. Yürekkem sokada koyar. Onları ikincisi hizmet gerek. Нурислам ага 92 яшендә, Разия апа 89-да. Алар бүген дә актив хәрәкәттә. Ходай Тәгалә исәнлекне мулдан бирсен. Мин аңар киевгә чыгып, бик бәхетле булдым. Авыр кайгылар килгән вакытта, җуанышым, куанышым, таянышым син булдың. Һәр вакытта бездә булды безнең уебыз, 68 ел бергә яшәп үтеп китте гомер юлыбыз. Ләйсән Хаҗиева, Югары Шытсу авылы, Саба районы.